Ни өчен китә төрле курортларга, яки ял итә торган урыннарга, яки эскелеккә бирелә, яки инде хатын-кызлар артыннан йөри, яки байлык артыннан куа дигәндәй. Ни өчен? Чөнки ул үзенең йөрәгендә булган, күңелендә булган тынгысызлыкты, бушлыкты тултырырга тырыша. Кешенең гадәти хәле, ягъни фитраһы ул ислам динендә булу. Ислам динендә булу һәм үзенең бар иткән Раббына ихтияҗы, уга гыйбадәт кылырга ихтияҗы. Һәм кеше күңел рәхәтлеге һәм тынычлыгы татымаясак, бер касында ошо табигый хәлендә яшәмәгән. Шулай инде без күп кабатланып ошо аятта инде "Ва халактул джинна вал инса илля лиябудун". Мин кешеләрне һәм җиннәрне барлыкка китердем, фақат миңа генә гыйбадәт кылсыннар өчен дип. Үзенең Раббына гыйбадәт кылып яшәһә, кеше рәхәтлек кичерәсәк. Рәхәтлек һәм бәхет тойгыһы кичерәсәк.